Яңалыклар тапшыруның җомга чыгарылышын Идел буе Булгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Татарстан президенты хозурындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Татарстан мөфтияте белән берлектә изге әмәнәт бәйгесе уздырды. Әлеге бәйгедә гаилә кыйммәтләрен ныгыту буенча иң яхшы татар теле проектларны тормышка ашыручы мәчет номинациясе буенча гаилә мәчете грант тотты. Шул мөмкинлекне кулланып 2022 елдан гаилә мәчетендә ышаныч телефоны бөтен Россия проекты тормышка ашырыла башлады. Юбилей кысаларында без ышаныч телефоны ашырга булдык. Алла Тәала бәрәкәтен бирсен, халкыбызга, гаиләләрне саклар өчен ярдәм итсен. Шул ук халкыбызга улы рәхмәтләребез, без бергә халык бирә торган хәйр садакаларга мәчет каршында мәдрәсә төзибез. Иншалла, я Раббам, Алла Тәаләдән сорыйбыз, шушы юбилей елында аны ашырга насыйп итсен һәм бу безнең шәһәребезгә бездән шундый зур бүләк мәдрәсә ачу булсын иде. Татарстан радиосы җомга көнге иртәнге нур тапшыруларына кайбер яңалыклар кертте. Тапшыруларның эчтәлеген тагын да баетып җибәрдек. Азан яңгыравы, дин әһелләренең чыгышлары, вәгазьләр, хәдисләр дин кардәшләребез күңеленә иман нурын иңдерә. Biz әлеге тапшыруларны яңа форматта эшли башладык һәм иң беренче чиратта күңел чисталыгы, гомум кешелек кыйммәтләре турында сөйләүгә багышланган тапшырулар циклы әзерлибез. Бүгенге көндә мәсәлән узган тапшыруыбызда без рәхимлек, мәрхәмәтлелек, бүгенге замандагы шундый кирәкле сыйфатларга багышлап әзерләдек бер тапшыруыбызны. Киләсе тапшыруыбызда инде тагын да күбрәк һәм кешегә кызыклырак булган темаларны күтәрергә җыенабыз. Совет чорында онытылып торган мәгърифәтче, дин галиме, педагог, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Галимҗан Барудинны татар халкының беренче милли лидеры дип тә атаучылар бар. Татарстан Диния нәзарәте хәтта элегрәк Галимҗан Баруди елында игълан иткән иде. Революциядән соң да дин эшлеклесе булудан туктамаган Баруди 2 тапкыр Россия мөфти итеп сайлана. Мөселманнар арасында олы абруй казанган мәгърифәтчегә еллар узгач та ихтирам кимеми. Шушы көннәрдә Казанда дин галиме Галимҗан Барудинның 165 еллык юбилее уңаеннан республика күләм фәнни-гамәли конференция узды. Фәнни җыен татар дин галимнәренең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлям мирасын саклауга һәм өйрәнүгә керткән өлеше дип исемләнгән иде. Без аның китапларын укып үстек. Мәсәлән, Мөхәммәдия мәдрәсә өчен ул 29 китап язды. Язып калдырды. Хәзерге вакытта да чит илдә аны өйрәнүчеләр бик күп галимнәр бар. Мәсәлән, Бахрейн дәүләтендә Абдурауф Җумга дигән зур галим, Әл-Асхар доктор ул шул вакытта. Конференция барышында Галимҗан Барудинның Әл-Китабу Әл-Әввәлу мин Әл-Әрбәгинәти Әл-Мутәсәлсилә, ягъни бер артлы килүче 40 хәдисләрдән торган беренче китап исемле тәрҗемә ителгән басмасы тәкъдим ителде. Галимҗан хәзрәт Баруди дини чыганакларны бик яхшы белгән. Ул бөтен мөселман галимнәре тарафыннан кабул ителгән дини чыганаклардан хадисләрне җыйган. Мәсәлән, Имам Бухари, Имам Муслим, аннары Имам Малик кебек шундый зур галимнәрнең китапларыннан хадисләрне топлаган. Ул халык өчен бик кирәкле булган хадисләрне җыйган. Милләттәшләребез күпләп яшәгән Сарьево торак комплексында мәчет төзелде. Дөрес, эчке эшләре әле тамамланмаган, әмма мәчетнең манарасына ай урнаштырылды. 1 апрельдә инде Рамазан ай алдыннан, менә нәкъ шушы бер каналдан инде ачып, иншалла шушында мәчетне эшләтеп башларга. Бүгенгә шушылар кәрендәш кабилә арасында гына түгел, холыклы вә гүзәл тәрбияле кешеләр белән бөтен милләт вә бөтен дөнья халкы мактаныр дип язган мәгърифәтче галим Риза Фәхретдин. Остазлар сүзенә игътибар итсәк иде дигән теләктә бүгенгә сау булашам, сау, сәламәт булыгыз.